Hərbi xidmətdə xidmət итүчеләрнең алияһының эшләү тарихы. Мин иш белгәндән авылдан Ургы усындагы яшәгән халык кыш юлһыз озак сикте. Тынычлык урамының 29-нчы йорты менән 37-нче йортына хәтлемге урамдагы юлды кыш кар каплауы аркаһында юл ябыла. Техникалар үтә алмай. Юлды кар каплауының сәбәбе 12-нче йорт менән 20-нче йорт араһындагы тауның битен бурандан өрүп, юлды кар каплай. Авыл советы рәисеннән алия төзергә рөхсәт алып, Ургы уста яшәүче ир-егетләр ер һызганып эшкә тотындылар. Авылдың урта өлешендәге ир-егетләр дә Ургы устарга ярдәмгә килделәр. Күмәкләгән яу кайтарган. Шулай итеп, хәрби хезмәттә хезмәт итүчеләрнең алияһының бер буе баганалар утыртып, такталар менән катып капланды. Быелгы елга ошо тамам. Алла бирһә, икенче ел 5 метр киңлектәге алияны эшләп бетербез бергәләп. Тагы ла 4 йөк таш алып килүләрен көтәбез. 21-нче йорт менән 30-нчы, 7-нче йорт артындагы кәлияле баткаклы юлга. Бер юл кыш юл каплаган аркаһында шул арттан йөргәндән барлыкка килгән. Без бит Мәхмүттәр, бер минең авылым, бер минең туган ерем, дивизия астында яшәйбез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Ағынырмын һине авылым, осып кышта һиңә кайтырмын.